Эфирде Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы, студияда Фәнис Камал Хайырлы кеше. Бүгін болашақ темалар хақында қысқаша. Основная цель нашей работы – это повышение качества жизни каждого жителя республики. Хөкүмәт рәйсе депутатлар алдында хисап тұтты. Оңа нинди тәңкит сүзләр яңғырады. Сессияны Фәрүзе Мәжитова күзәтте. Шөп яндыру заводын қайда түзу ешекләр. Эшне қойшан башларға жиналар. Бу хакта Гүзәл Әлимова. Шалыда төзелешкә әлешләп акча кертүчеләр быел өй туен уздырачак. Анда инвестор инде беренче йортуна төзеп бетерә. Татарстанда быел тагын нинди проблемалы йортлар файдалануга тапшырылачак. Ләйсан Сабирова репортажында. Биктау районы Шигали бистәсендәге балалар бакчасында гауга. У нас бьют, на нас нападают. Хочет в садик как бы идти, и, ну, скучает по воспитателю. Ни өчен ата-аналар һәм тәрбиячеләр балалар бакчасы җитәкчелегеннән канәгать түгел. Айза Шаймардан тикшерде. Кыйммәтле дарулар белән тәэмин итүне федераль үзәккә күчерү балалар бакчаларына абонент түләве республика икътисадының кимчелекләре бүген Дәүләт Советының чираттагы утырышы мөһим мәсьәләләрдә торды. Берничә сәгать эчендә депутатлар 25 сорау карап, 2 зур чыгыш тыңларга өлгерде. Фикер һәм тәкъдимнәрне Фәйрүзә Мәҗитова ишетте. Сайлаудан соң депутатларның беренче тапкыр очрашуы. Сессия башында ук президент Рөстәм Миңнеханов парламентка рәхмәтен җиткерде. Убедительная победа нашего национального лидера. И, конечно же, в Татарстане тоже на высоком организационном уровне выборы прошли. Бүгінгі сессияда депутатлар 25 сұрау қорады. Түп мәселе Татарстан хөкүмәтенең узган елғы эшчәнлеккә хисабы. Ул менә шундый 257 битке сыйган ашык кулланылышта. Аның белән Татарстан хөкүмәте һәм Дәүләт Советы сайтына кереп танышырга була. Депутатлар игътибарына аны премьер Алексей Песошин тәкъдим итте. Инвестицияләр җәлеп итү юлында Татарстан Россиядә беренче. Бу салым базасын арттыру мөмкинлеге һәм өстәмә эш урыннары дигән сүз. Тагын да яхшырак яшәргә аяк чала торган факторлар да бар. Основными проблемами, которые оказывают влияние на развитие республики, остаются недостаточный уровень производительности труда, по которым мы более чем в 2 раза уступаем эффективным мировым экономикам. Слабая кооперация между хозяйствующими субъектами, уровень энергоэффективности и степень износа основных фондов, дефицит кадров, недостаток инвестиционных ресурсов и уровень развития инфраструктуры. Олға таба түп мақсат социаль программаларына дәвам итү. 40 минутқа созылған доклад депутаттарда күп санлы сұраулар да тудырды. Николай Рыбушкин шәһәр яны балалар лагерьларына ремонт кирәклеген искәртә. Артем Прокофьев балалар бакчаларына ауырып йөрмәгән очракта түләүләрне кайчан кичектерә башлаячаклар дип кызыксына. Шүп яндыру заводы төзелеше белән дә кызыксындылар. Определенной будет какой-то площадка или будет ли этот завод вообще у нас в Казани? Мое мнение, что заводу быть и быть обязательно. Сейчас ведется проработка инженерной инфраструктуры. Арфан ауруыннан интегүчеләрне дарулар белән тәэмин итү мәсьәләсе дә көн кадагында. Мондый диагнозлы бер ауруны дәвалау өчен елына 60 миллион сум акча кирәк. Федераль бюджеттан бүленгән суммалар җитми. Дефицит 900 миллионга якын. Бу урында сүзгә президент та кушылды. Рөстәм Миңнеханов чит илдән кертелүче даруларның бәясе махсус арттырыла. Моңа шик куярга кирәк ди. Неужели мы в нашей стране не можем определить, кто и как, каким лекарствами должен лечиться? Это огромный бизнес тех структур, которые поставляют эти лекарства. Сұраулар көп, деп жауапларына депутатларына толысынча қанағатландырмады. Кроме достижений, кроме тех показателей, цифр, которые были сделаны, естественно, надо было бы и можно было бы отразить на тех резервах, на тех возможностях, которые у нас есть, по тем проблемам, проблемным направлениям развития экономики, социальной сферы. Бүгін депутатлар дәүләт дәйрәләрендә эшләүчеләрнең хезмәт хакын исәпләү схемасында үзгәртте. Хәзер аның 70% өлеше акладтан, 30% өстәмә түләүләрдән торачак. Фәрүзә Мәҗитова, Александр Лабанов, Яңагосыр каналы. Бүгіннәрдә бөтен Россиянең иғтибары Мәскәү өлкәсенең Волоколам шәһәренә юнәлгән. Мондагы ядрово полигонында һавага зур күләмдә шүпшар газы тарала. 60-лап кеше, шул исәптән балалар да агулана. Кайберләре хастаханәгә эләгә. Прокуратура тикшерү эшләрен инде башлаган, сәбәбе полигонда куркыныч газның җыелып торуы. Бу мәсьәлә ил күләмендә шүпшарны эшкәртү мәсьәләсен тагын да актуальләштерде. Хәзер өлкә хакимияте шүплектәге газларның әйләнә тирәгә тәсирен кимету өчен кискен чаралар да күрә башлаган. Исгезгә шөрек Мәскәү өлкәсендә шүпшар яндыру заводы төзү планлаштырыла, күрәсең инде вакыты да җиткән.
Татарстанда Шупиандыру заводының булашақ орыны да ашықланды. Аны Яшылзен районының Асинова бистәсі тересінде түзейшеклер түзірішке енді октябрь айында тұтынырға жиыналар. Әмі башта үш этап қоралған әжемәғіт тұңлаулары экология һәм дәулет экспертизасы. Бұл турда бүгін Қазан Кремлінің ресми өкілі Лилия Ғалимова хабар етті. Яңа вазифада ол бірінші брифингта өткерді. Күн қодағында тұрған темалар бойынша журналистлар білен ашықтан ашық сөйлешу қазір отнаның хәр пәнжі шәмісінде ұйыштырылашақ. Шупиандыру заводының келешегі хақында Гүзәл Әлимова. 2019 yıldan ilde qatı kın kuruş qaldıqların ışkertu boyunca birdem sistema ışlı başlı etdirek operatora bilgilene. Ul şübne ayırıp jiyu ışın cevaplı qaysıların ışkerti bula nerse ayrışa korkunış qaldıqlar sanala nindilerin yandıru zavuduna jibergen mümkün. Hazır şüb şarının 50-60%'ına ışkertuge ızatıla qalganın utilleştirge girek. İlde manan ışın 5 zavod tüziler anın birisi Tatarstan'da. Zavodna tüzü ışın tırlı urunlar qoraldı Qazan Orksintis tiresi Samasir şüblegi yana. Bugün aşıklı Асинова яғында болашақ. Бұл завод Зеленодольский районында орнашашақ. Анда инвесторның өзінің жерлері бар. Бұл инвесторның жері. Хәм мына экология бойынша государство экспертиза өткергеш кіне. Анда тізу башланашақ. Бүгін президент қошуы бойынша Қазан Кремлінде экология министрлігі һәм тізіліш компаниясы өкілдері қатнашында зор кеңеш өткен. Шүп шарны термик ішкерту бойынша заводны сафқа бастырғанда әйләнә тирә мұхитқа болған зыянны мүмкін қадар кеміту бұрышы тұра. Қалдықларын ішкерту иқтисады яқтанда ұтышлы. Турбо генераторлар пар энергиясын электр энергиясына әйләндіре. Нәтижеде 200 мыңнан артық кіші электр энергиясы білен тәмин етіләшек. Тісілі металларына икеншіл ішкертуге зоталар. Әқалған қалдықлар юл тізіліші ішін тұтылашақ. Негіз етіп Швейцария Японияның Хитачи компаниясы технология салына ул дүния көлем лидер мандай заводларны Бейк Британия, Швейцария, Германия һәм башка бик күп илләрдә кулланылышка тапшырган. Активистлар шит илнекләр тезгән бу предприятиеда безнең белгечләр эшли алырмы дип тәвершила. Фирма җитәкчелеге һәр яклап ярдәм ышандыра. Без Россиядә шупшар яндыру заводлары төзелешендә кураторлар буларак катнашабыз, әмма ул сафка бастырылгач та эш барышын күзәтеп торачакбыз. Иң мөһиме тези башлаганчы җәмәгать тыңлаулары үткәреләчәк. Каршылар һәм ризалар барсында фикерен һәм тәкъдимнәрен тыңлаячаклар. Президент Республики Татарстан поставлена задача привлечения Татарстан президенты тарафыннан җәмәгать контролен җәлеп итү бурычы куела. Активистлар белән очрашулар, фикер алышулар планлаштырыла. Проект татарстанлылар һәм экология өчен дә зыянлы булмаска тиеш. Бу республика җитәкчелегенең төп максаты. Җәмәгать тыңлауларын июньдә үткәрергә җыеналар, эшне бары тик ике дәүләт экспертизасыннан уңай җавап алынган очракта гына башлаячаклар. Барда план буенча барса, тезелешке быйылның октябрендә кирешәләр, ә завод 2022 елда эшли башлар дип көтелә. Гүзәл Әлимова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Үлішлеп оқша кіртіп түзілі боштаған әмі ярты юлда қолған юртларының барысы да топшырылырға тиеш. Республика жетекшілігі шулай деп саны, қазір жетекшілік контролінеде шундай 33 тұрақ юрт бар. Оларының үштен бірін бұйыл түзі бітірге жиналы. Шынки бұ 2018 елға қойылған түп бұрышларының бірсі. Тулайым проблема 2020 елға қадар халекілдерге тиеш. Объектларының әзірлігі һәм бұ юнәліштегі башқарылған іш хақында үкімет юртында хабар еттілер. Толырақ Ләйсән Сабирова. Қазан шалы Петряч һәм Баулы бүгін бұл территорияларда проблемалы тізіліш объектлары қола бере. 33 объектның 21-ін бұл пайдалануға тапшыру бұл Татарстан жетекшілігінің рәсми позициясы. По поручению президента Республики Татарстан Рустама Миниханова ведется работа по привлечению инвесторов к вопросу достройки проблемных объектов. Это принципиальная позиция президента. Все объекты, все дома будут достроены. Проблема на хәл итү өчен өч инвестор җәлеп ителгән. Хәзер тагын ике инвесторның килүе көтелә. Берсенең Ижевскийдан булуы ихтимал. Чаллыдагы йортларның төзелешенә җәлеп ителгән компания тиз эшли. Якын арада беренче йортын төзеп бетерергә тиеш. Чиратта тагын ике объекты. Инвесторга булышып, инде менә шул федераль җирләре республикага бирелгән агентство Мәскәүдәге агентство. Үзенең карары белән республикага менә шул проспект Мира дагы жирен берген. Балуда яшәүче 40 гаилә дә әй туен быел уздырачак. Йорт әзерлеге 65%-ка җиткән. Быелгы планда Петрәчнең Кыек бистәсендәге йортлар да бар. Анда эчкечләрне тегәлиләр. Яшел үзәндәге йортлар тирәсен төзекләндерәсе һәм эчке челтәрне уздырып бетерәсе бар. Моңа 18 миллион сум кирәк. Инвестор белән сөйләшү бара. Алар да быел әй туен уздыра алачак. Проблемалы йортлар иң күбе Казанда 18 МЧС комплексындагы беренче йортның Г секциясе һәм 5-нче йорт югары әзерлектә. Принципиальная договор
договоренность достигнута в ходе переговоров. Татарстан президенты России на галаттен тышхалляр министра Владимир Пучков белән килеште. Министрлык балансында булган федераль жир участокларын олар Татарстан курамагына бирешек. Ә проблеманы хәл итү өчен махсус фонд эшли. Ул 9 мартта президент карары буенча төзелде. Президентом республики стоит задача, он держит на личном контроле эту ситуацию. По его... Президент әлеге проблеманы шәхси контролендә тота. Аның карары буенча торак төзелешенә өлешләп акча кертеп алданган кешеләрнең ярдәм фонды булдырылды. Аның эшен тәэмин итү өчен хәзер документлар әзерләнә. Жир һәм мөлкәт министрлыгы жирләрне активка теркәү буенча эш алып бара. Проблеманы чишу өчен Татарстан карамагына 6 федераль участок күчерелгән. Хәзер калган йортларда фатирларына 4211 татарстанлы көтә. Ләйсән Сабирова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Тәрбиячеләр һәм балалар бакчасы җитәкчелеге арасында низах. Бу хәл Биектау районы Шигали авылындагы мәктәпкәчә балалар учреждениесендә килеп чыга. Тәрбиячеләр бала карар урынга кар көри, шәфкать туташы дәваламый, ата-аналардан кирәк яракларына сатып алдырталар. Хезмәткәрләр шулай дип зарлана. Янәсе, бу әле дәгъваларның кайберләре генә, әмма алар белән бакча мөдире килешми. Ни өчен балалар тәрбияләр урынга монда тавыш чыгуын Айза Шаймарданов ачыкларга тырышты. Ходите, ведь дерутся. Напали, проходите, пожалуйста. У нас бьют, есть, на нас нападают. Менә шундый тавышка юлыкты без Шигали авылы балалар бакчасында тәрбияче Татьяна Селящева белән бакчаның хуҗалык эшләре мөдире Эльвира Нуруллин арасында гауга чыккан. Представляете, мне еще будут нервы мотать вот из-за этого всего. Все вопросы к руководителю. Шуларада икенче тәрбияче чыкты Людмила Изиланова. Бу балалар бакчасында эшләрлек түгелде. Очень тяжелые, конечно. Мында эшләргә бернинди шартлар да юк. Мыскыл итеп күрсәтмәләр биреп эшлиләр. Һәм ни өчен без ата-аналардан чистарту юу өчен кирәк яракларны саттырып алдырга тиеш? Шигали балалар бакчасында соңгы арада инде 2 тәрбияче эштән киткән. Тагын 3-се гариза язган. Можно сказать, угнетает все. Безне мында җәберлиләр, мөнәсәбәт начар. Балаларга медицина ярдәме күрсәтелми. Без тәрбиячеләр сабыйларны карар урынга ишек алдында кар көрергә мәҗбүрбез. Шул арада Шигали авылы балалар бакчасы янына ата-аналар җыелган иде. Дистәдән артык кеше бакча җитәкчелегеннән канәгать түгел. Он мне говорит, что хочет в садик. Мария ханым бакчадан баласын кире алырга мәҗбүр булган, чөнки яраткан тәрбиячесе эштән киткән. Хочет в садик, как бы. Минем балам төркемен тәрбиячесен сагына, ярты ел ул монда йөрде. Көннәрдән бер көнне сабыйларга прививка ясатылмаганы билгеле булды. Һәм бакчаның җитәкчелеге тәрбиячене гаепле итеп калдырды. Гәрчә бакчаның медицина хезмәткәре манту ясарга тиеш булган. Ата-аналар балаларын башка бакчага да йөртер иде, әмма аларның башка чаралары юк. Бу Шигали һәм шушы тирә-юндәге бистәләрдәге бердәнбер балалар бакчасы ул узган елның көзендә ачыла, барлыгы 80 балага исәпләнгән, ә моннан иң якын киләсе балалар бакчасы бары тик Казанның Авиатүзелеш районында гына. Тәрбиячеләр һәм ата-аналар күтәргән мәсьәләләр дөресме сорауларны без соңрак бакчага килгән мөдир Алия Яруллинга юлладык. Согласны, что у вас? Нет, я не. Монда тәртипсезлек дию белән мин килешмим. Монда нәрсәләр булып ятуын мин камералардан карармын. Бу провокация. Биектауның мәгариф бүлегендә Шигали авылындагы проблеманы ишеткәннәр, ә детальләрен белеп бетермиләр. Әйтик, ата-аналардан кирәк ярак сатып алдырту һәм тәрбиячеләрнең кар күрәве законсыз диләр. Тәрбиячеләр кар күрәве тиеш түгел. Балалар бакчасының штат расписаниесында безнең техник персонал каралган. Шушы техник персонал карына кереп, территорияны карап торырга тиеш. Чаралар күрелә, ата-аналарны җыеп, шушы балалар бакчасында эшли торган эшчеләрне җыеп, утырып сөйләшергә кирәк. На сегодняшний день здесь 18 подписей. Ата-аналар исә иртәгесе көнне көтеп утырмый. Бу мөрәҗәгатькә 18 кеше кул куйган. Хат мәгариф, сәламәтлек саклау министрлыклары һәм халык контроленә юлланган. Главная претензия, чтобы, наверное, сменилось руководство садика. Без киткәндә Шигали балалар бакчасына полиция хезмәткәрләре килеп калды. Күрәсең, бәхәс тынарга охшамаган. Без бу теманы күзәтеп барырбыз. Биектау районыннан Айза Шаймарданов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Әлеге проблеманы хәл итүдә ярдәм сорап, безнең редакциягә Биектау районы халкы шалтыратты. Үзегезне борчыган мәсьәләләр хакында сездә 570-5019 телефон аша хәбәр итә аласыз. Шаллы хастаханәләрендә карантин, Казан сырхауханәләрендә табибларга чират. Соңгы бер атнада республикада ОРВИ диагнозын 27 мең кешегә куйганнар. Яршалы эпидемия чигенә инде 30%-ка узган авыручыларның 70% балалар, һәммәсен карап өлгерү өчен өстәмә эшләргә туры килә. Руслан Хуснутдинов кышкы авыруның соңлап килү сәбәпләре хакында. Температурасы күтәрелгән бала үзәккә үтеп елый, шәфкать туташлары ярдәмгә ашыга, көннәр җылыта башлауга салкын тидереп авыручылар саны күзгә күренеп артты, ди Казанның икенче балалар сырхауханәсендә эшләүчеләр. Халыкны үшертә тотмыйбыз.
Харберсы по записи килелер, по записи блин принимать итебез. Доктор лечение назначайте те. Я тоже шақырталар, вызовлар клуб, конечно. Гүлназ Ғирфанованың улы инді ОРВ-дан сауырға үлгірген, қазір табипқа көрінерге келгенлер түрліше дауаландық дей. Купили увлажнитель воздуха. Патырға хауа дымландырғыш сатып алдық. Оның файдасы сезілді. Вызовление 13.20. Қазаның бірінші номерлі ашығы жерден көрсету пунктында бұл күндерде телефонларының бір гіне минутқада тынып тұрғаны йоқ. Хәр бешінші шалтырату вирус білен бейлі. Если в обычный сезон и в обычное время... Адатта температура көтерілді деп күніне 100 шалтырату қабыл етсе, қазір бұсан 200-ге қадар жете. Яллардан мәрешағат етушілер 350 кішіде болғаны бар. Республика Татарстан зарегистрирована более... Татарстанда 12-сінен 18-ші мартқа қадар ОРВИ диагнозын 27 мың кішіге қоялар, 10741 шырақ Қазанда тіркелді. Әшалыда үзілігіп қастаханаға әлегушілер артқан Ирік Темірғалиев шундайлардың бірсі қазір өзін яқшы хис етті. Бірнеше күннен аны үйіне қайтарып жіберешекілер. Ол қастаханаға өпке ялқын суы білән іліккен, бірінші уақытта өзінде пневмония екенін аңламағанда. Я отдыхал в лесу с друзьями. Мен узған якшембеде дусларым білен урманда йол иттім. Икінші күнні өзімні ношар хисте башладым. Температура көтерілді. Ағуланған мындыр деп ойладым. Әшін барлықта бітінмей башқа нәрсе екен. ОРВ яйса грипп түрлі үзлігілер кетіріп шығаруға мүмкін, шол есептен өпке ялқын сынуы. Ғадетте ол табипларға мүрәжағат етмегенде, өз білдігін білен дөғаланғанда келіп шыға. Грипп білен ауырмасқан ашық жерден машинасы шақыртмасы үшін ғап-ғади қағидаларыны өтерге керек. Халық көп жиылған орындарда юрмәске бөлмелеріні дайым жиллеттірге хәм қолыны сабынап юарға. Табиблар шулай қысы витаминына бай болған азық түлік білен көбірек тоқланырға кеңеш етті. Руслан Құсындинов, Андрей Синтальсов, Яңа ғасыр каналы. Сіз Татарстан хабарлары программасын қарайсыз, солдағы минутларда. Қойдан енді қилафлықларды бітіруге қам жиелілер үшін енді шартлар болырға тиеш. Біз тегеліна 30 километрға яқын жүжекеттілеріні қойдық. Бұл енді 15-2 километрға трак бар қойырға. Бұлар қоқында толырақ Нияз Рахман. Кунақшыл республикамыздың кунақшыл қызметкерлері кімнер алар? Этот год особенный для индустрии туризма Казани. Звезды гостеприимства конкурсының жеңушілерін Шылпан Қасымова барлады. Татарстан білен Италия партнерлары болды. Бүгін Татнефтехиминвест холдингінің директорлар жиылышы отырышында екі яқлы келешу түзілді. Татарстан хүкіметі білен Европа елдері ширқайты қызметташлік тұрында меморандумға қол қоя. Яңа келешуде нинди проектлар тұрмышқа ашыру қоралғаны тұрында Айза Шаймарданов білішті. Когда еще более высокие цены на нефть достигали 70 миллиардов рублей. Қаралтыңа бейенің екі тапырға түшуі субсидияларыны да кеметті. Сүйлешіні салым маневрын кері қағу, хәм нефть кемесінде Татарстанның ролінің машалар. Рүсе Минаханов бұл сөздер білен келеше, хәм консультантлар білен ішлеуіне давам етерге құшты. У нас есть неопределенность на федеральном уровне. Вообще мы считаем, что мы сильно отстаем. И тот потенциал, который есть в нашей стране, он пока не реализован. Водородта айрушы машиналар, поезд хам самолетлар, шунды яқты келешекне S-Plus ширкеті уекиллері Фаразаданың сөзеренше, водород иқтисадына аяқ басарға инде ирак қалмаған Рустам Минниханов исә мұның үшін инфраструктура болдырға керек дей. Рустам Нургалиевич Минниханов, президент компании Coast International, Claudio De Ecker. Подписывают меморандум. А вот Татарстан и Италия ширкетлер арасында хызметташлык итүү хакындагы меморандум келишу негизинде республикада меламин заводун түзүргө уйлайлар. Келешекте исе Z-Grace-ын да түзүклөндүрүү планаштырыла. Айза Шаймарданов, Салават Мухаммадуллин, Ренат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Күннің екінші жартысында Татарстан президенті шілкілі сәфер білен Швейцарияға келді. Рустам Минниханов Женева аэропортында Ресейнің Швейцариядағы ғадаттан тыш һәм толы вәкілетті елшісі Сергей Гармонин қарсы алды. Визит қысаларында президентінің информация, компрессор жайланмалары, темір жол пассажир транспорты, түзіліш материалдары жетіштіру компаниялары жетекшілігі білен ұшырашуы күтілі. Рустам Минниханов шулай ақ Лозанна политехник университетінде Швейцария Татарстан шілкілі форумында қатнашырға һәм татар жәмәғәтшілігі білен ұшырашырға тиіш. Татарстан юхи дейдересе язғы хамжайгы сезонда именлікні тәтмейін түшіраларан белгілей. Бүгін хүкімет ертінда ұзған кенешмеді хабаритулерінше, сонғы 2 ой ішінде республикада барлығы 583 юл транспорт халекаты тіркелген онда 42 кішінің ғымыры үзілі. Жейелер қотнашында болған фажиғалер ортқан мұны бұлдырмас үшін республикада жидді іш башқарға жиналар. Хүкімет ертінда нинди бұрышлар қойдылар сон, бұлар қоқында Нияз Рахман.
Яжиту билан юлларга гына түгел, әҗе әүлләр чыгу урыннарына да дәгъвалар шактый кубая, кайбер урыннарда билгеләр тамам юкка чыга. Шулай ук ул тишенчә яктыртылмый. Гомумлыгында Татарстанда 6000 җе әүлләр чыгу урыны бар. Шунысын әйтергә кирәк, аларның 200-е бөтенләй берни таләпләргә дә генә туры килмәй. Шул рәвешле җе әүлләрне бердер очраклары кубайган соңгы 2 ай ичендә 210 фаҗига теркәлә. Мондый хәлләр кабатланмасын өчен ел кеше урыннарын тиешле таләпләргә туры китерергә кирәк. Быел 100-гә якын шундый участокны рәткә кертергә тиешләр. Айруша районнарга дәгъвалар борды Ленар Габдрахманов. Как показывают выездные комиссии. Безнең күчмә комиссия нәтиҗәләренә караганда, авыл җирлекләрендә айруша мәктәп яннарында җәяүләр юлы бөтенләй яктыртылмый. Тизлекне кимету киртәләре билгеләр дә юк. Мондый аяныч хәл Опас, Чүпрәле, Минзәле, Кайбы, Штәтеш һәм Чистай районнарында. Юл транспорт хәлакәтләренә килгәндә, үлүчеләр саны Вознакай, Нурлат, Тукай, Чистай, Лениногорск һәм Түбән Кама районнарында арткан. Төп сәбәпләре шул ук җәяүләр һәм каршы якка чыгу. Бу күрсәткечләрне киметергә чакыра хөкүмәт комиссиясе рәисе. Рост количества погибших в ДТП Лениногорске, Нижнекамске. Айрыша үлүчләр күп булган Лениногорск һәм Түбән Кама вәкилләре сездән мин җавапны һич шиксез сораячакмын. Ел саен бер тормага басабыз. Моның кадәр бирелгән финанслар, тудырылган шартлар белән бер генә районда да юл транспорт хәлакәте артмаска тиеш. Статистиканы аякка үзгәртү өчен федераль трассаларда махсус бүлешә тимер киртәләр куялар. Быел республикада 90 чакрым арада урнаштырырга кирәк ди җитәкчелек. Бу эшне җәй айларында башкарачаклар. Сами понимаете, самый страшный ДТП. Сез барыгызда миннән башка да беләсез, каршы як баласага чыгу, кара каршы бәрелү иң куркыныч хәрәкәтләрнең берсе, аларны булдырмау бу безнең бурыч. Без теге елына 30 километрга якын жужа киттеләрне куйдык, быел инде 15-тә 2 километрга контракт бар куярга. Бүгенге киңәшмә барышында Татарстан буенча узучы федераль трассаларын тулысынча видеокамералар белән тәэмин итү бурычы куелды. Объективлар күзлегенә 3 төп шундый юл керергә тиеш. Татарстан чигенә аяк баскан һәр машинаның тизлеге контрольдә була дигән сүз. Тизлек дигәннән соңгы вакытта ашыгыч йөрде машиналары кирәк булса кирәк булмаса да сиреналар һәм махсус утларын кабызып йөри башлаган. Моны туктатырга кирәк диләр. А во всех других случаях однозначно. Барлык башка очракларда махсус утлар кабызу тыелачак. Халык контролинә килгән дәгъваларны башкарма органнар тиешенчә башкарып, ди Татарстанда кеше хукукларын яклаучы вакаләтле вәкил Сәрия Сабуровская. Хәтта теге яки бу хилафлыкларны бетерү өчен кайчагында еллар кирәк була икән. Хөкүмәт комиссиясе рәисе районнарны йокыдан уянырга чакырды. Нияз Рахман, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Яш булларына да карамастан, алары үз эшләренең осталары бүген ратушада кунакхана өлкәсендә эшләүче иң яхшы пешекчеләр, официантлар, барменнар, экскурсия ясаучылар, туризм буенча белгечләренә ачыкладылар. Барлыгы 8 номинациядә кунакчылык йолдызлары конкурсы быел 3-нче тапкыр үтә. Аның максаты туризм өлкәсендәге һөнәрләрне популярлаштыру. Бу тармакта уңышка ирешү өчен нинди сыйфатларга ия булырга кирәк? Соң тулырак Шолпан Касымова. Ул күктән елды санамый, ә үз кеше белән эшләп йөрешә. Туризм өлкәсенә әле бер ай ярым элек кенә килгән. Шул кыска вакыт эчендә юли хезмәттәшләренең хөрмәтен яулый. Эшен җиренә җиткереп башкару аңа зур уңышларга ирешергә булыша да инде. Поскольку у нас тематика была... Туристик маршрутыбыз Ленин яшәгән җирләрне күрсәтү иде. Без ул укыган университеттан башлап аның музейларына сәяхәт маршруты булдырдык. Быел конкурс 3-нче тапкыр уздырыла. Катнашучылар елдан ел арта, номинацияләр саны да. Кунакханә һәм туризм өлкәсендә эшләүче тәҗрибәле хезмәткәрләр безгә бик кирәк ди Илсур Метшин. Летом нам предстоит принять у себя чемпионат мира по футболу. Мы ожидаем огромное количество гостей, больше, чем на чемпионат по водным видам спорта или Кубок конфедераций. И событие такого масштаба, безусловно, это уникальная возможность на весь мир продемонстрировать наше прославленное радушие и гостеприимство. Әлеге конкурста чыгыш ясаучыларның күбесе WorldSkills-та катнашкан. Әлеге тәҗрибе аларга алга таба да уңышларга ирешү өчен терәк булачак. Среди официантов, барменов работ. Зур җитәкче булыр өчен официант, бармен, горничный баскычларын үтәргә кирәк. Бу озын юлны узмыйча сыйфатлы бизнес төзеп булмый. Җиңүчеләргә акчалата бүләктә каралган. Шулпан Касымова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Шығарылышыбызды ғадеттегі шейін қызықлы спорта яңалықлары білі менің коллегам Илдар Сафинон давам ете. Илдар, хайырлы кеш. Ақбарысы командасына қазіргі хоккей чемпионатында білгені біше 3 жеңуден соң 4-ші жеңуі керек. Бұл хақта не сейт аласың? Әйе, шыраттағы ойын металлург білен біздің етегі қозанда өтешек. Ақбарыслар енді өз бұзындан жанатарларының жеңі білен шатландыр деген үмітті қалабыз. Оларға оңышлар тілейбіз, сәмі жанатабыз. Спорттағы бұхан башқа яңалықлар тұрында қысқан рекламадан саң бізден айырылмағыз.
Тұрмыш мүні ел, еске алырлық қатирелерің болмаса, достылар біле жиналашып, жырлап, бейіп алмасан. 26 апрель Бұлғар радиосы сізіне пирамиды көңіл ашу зәгінде Үткәннәр сағындыра концертында күтіп қала. 6+. Ранчо шәшәкләр студиясы. Күңілні көтәруші, матур, үзіншәлікілі шәшәк бәйләмләрі. Ранчо. Біз дүнияны ямләндіребіз. Қазан, Сәлімжанов урамы, 21-ші йорт. Азат Тимиршайы һәм Татарстанның сәнгәт осталары концерты 10 апрель октаныш 11 йорчалы энергетик мәдәният йорты 12 лоеш 14 Казан филармония 15 апрель Түбән Кама музыка училищесы юбилей концертларына рәхим итегез яш чикләве 6+ Ришат Хватуллин яңа концерт программасы 31 март Мәскәү 4 апрель Казан 6-сы 7-сы Чаллы 8-сы Түбән Кама 9-сы Ознакай 11-сы Пермь 12-сы Барда 13-сы Нефтекамск 14-сы Иске Балтач 16-сы Дүртөйле 17-сы Илеш 18-сы Чакмагыш 19-сы Бурай 21-е 22-сы Уфа 23-сы Чишмә 24-сы Благовещенск. 26 Челябе. 27 апрель. Тюмен. Наиль Хабибулович Юсупов возглавил ПО «Органический синтез» после реорганизации 1987 года. В тяжелые годы перестройки опытный руководитель Юсупов не только сохранил «Казань-Оргсинтез» на плаву, но и внедрил новые методы производства продукции. «Казань-Оргсинтез» – сила традиций. Сейчас или дороже? В марте купите автомобили Nissan с выгодой до 450 тысяч рублей. Автоцентр «Марка Казань». Звоните 4-5-3-1. Журнал «Теле7». Откройте свои счастливые страницы. Свежий номер уже в продаже. Иномарка за гроши в автоцентре «Марка». Спеши! В марте бери «Датсун» от 360 тысяч рублей. Автоцентр «Марка Казань». Звони 4-5-3-7. Только в марте в автоцентрах «Луидор» скидки на автомобили «ГАЗ» до 325 тысяч рублей. Звоните 8 800 2002 402. Предложение не является публичной офертой. В клинике «Медел» уникальное лечение болей в спине и межпозвоночной грыжи. В клинике «Медел» уникальное лечение болей в спине и межпозвоночной грыжи. 24 марта в 10 часов Казанский государственный аграрный университет приглашает на день открытых дверей агрономического факультета. Коррекция зрения от 15 тысяч рублей за один глаз. Клиника «Кузляр». 16 марта. Открытие Казанского цирка с цирковой программой «Фиеста». Окбарс акишлары Магнитогорскидан жиңу яулап кайта. Узган очрашудагы уңыш Казан клубы үчүн айрыкча әһәмиятле иде. Зинатулла Билетинов уенчылары «Металлург»ны 3-2 күрсәткече белән отты. Нәкъ 20 ел элек Окбарс клубы үз тарихында беренче тапкыр Россия чемпионы булып танылды. Ул чакта Казан хоккейчылары 3-2 исәбе белән Мәскәүнең «Динамосын» жиңеп чыккан иде. Ә «Металлург» белән чираттагы уен «Татнефть-Аренда» иртәгә узачак. Сериядагы исәп Окбарс файдасына 3-1. Эс-Соба районында бу көннәрдә өстәл теннисы буенча Нургали Миңнехановның якты истәлегенә багышланган турнир бара. Анда илнең иң көчле спортчылары җиңүчеләрне ачыклый. Соба районы бу көннәрдә өстәл теннисы үзәгенә әверелде. Анда илнең иң көчле спортчылары җиңүчеләрне ачыклый. Күркәм гадәткә әверелгән спорт чарасы ат казанган урманчы Нургали Миңнехановның якты истәлегенә багышланган. Ярышлар 17-нче тапкыр оештырыла. 200 илгә якын катнашучы призворларга дәгъва кыла. Россиянең төрле төбәкләре белән берлектән Татарстан район һәм шәһәрләреннән дә өстәл теннисчылары килгән. Кызлар һәм егетләр аерым парлы катнаш төрләрендә җиңүчеләрне ачыклый. Ярышның ачылыш тантанасыннан соң Нургали Миңнехановның рухына дуга кылып, аның каберенә чәчәкләр салдылар. Дөрестән әйтәм, үзем өчен ул исән кебек. Мин аны гел үйгә керсәм дә менә һәр ул ахыр вакытта бакчаларда бик күп булды, инде гел бакчадан шәһәр кебек. Үйдә теге икенче бүлмәдән чыгар кебек. Акыл көрәше белән шөгыльләнүчеләр Казанда җиңүчеләрне ачыклый. Бүген Россия Кубогының чираттагы этабы башланды. Илнең төрле төбәкләреннән 400-гә якын шахматчы призорларга дәгъва кыла. Чит төбәкләр белән бергә Татарстандан Әлмәт, Чаллы, Яшелүзән, Чистай һәм башка шәһәр район спортчылары яклый. Җиңүчеләр 29 мартта билгеле булачак. Әлегә менә шундый яңалыклар, игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау булыгыз. Исән сез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфир үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Һава торышының иганәчесе җыелмалы җиһаз җитештерүче Данил Мастер компаниясе. Сыйфатлы һәм арзан аш белмәсе телисезме? Данил Мастер моны шуңа ашырыр. Март айында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Данил Мастер, Казан Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2 167 166.
Яндекс погоды сервисы мәгълүматы буенча көньяк көншығышта. Бүгілме болы Оснақайда қор яушақ. Температура 4 градус салқын. Төньяк көншығышта Түбән Кама оқтаныш ала бұғада қор күтіле. 5 градус салқын. Төньякта Минзеле Эгерже Менделеевскеда шулы қорлы болашақ. 5 градусқа қадар салқын күтіле. Төньяк көнбатышта Орша Кукмара Балташта қор болу ықтимал 5 градус. Көньяк көнбатышта Бұлғар Бош Өпірәліде қорлы, әмін амында енді біраз мұнажылырақ 2 градус. Өзекте шестой нұрлы Тоқсубайда синоптиклар қор уағыда еді 5 градус салқын. Алда күнерді хауа тұрышынаны қызгерішлер күтілмей. Бошқыламыз қолында қор яуып өтешек. 3 градустан 5 градусқа қадар салқын. Күньяк көнбатыштан орташа тезлікте жел. Атмосфера басымы түрікмеш бұғанасының 746 мм шкелді. Хауының шауыштырма шадымылығы 79%. Біраз магнит бұраны күтілі, сәлмәтілігізге ықтибарлы болыңыз. Әлігімнер шулар сізінің хаватырышы білен Альбинын шығап ұтаныштырды. Исәнлікте көрішек, сау болыңыз.